Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясының составында мин штатта эшләмәсәм дә, студент вакыттан ук бер вакытта да элемтә өзелмәде. Ул вакыттардагы лекторий концертларында катнашып, мин шул кадәр репертуарым үсте һәм әгәр дә бүгенге көндә минем 800-гә якын әсәр бар икән репертуарымда, нәкъ менә филармониядә катнашуымның файдасы дип карыйм. Татар дәүләт филармониясе ул бүгенге көндә дә ул бөтен милләтебезнең моңын сәнгатен үрнәк итеп күрсәтә торган дәүләт оешмасы. Шуңа күрә ни генә булмасын, җыр өлкәсендә бул, моң өлкәсендә булмасын, сүз бар бит, ил яшәве моң белән дигән. Шуңа күрә менә шушы безнең бүгенге заманда бик күп төрле коллективлар, кемнәр генә юк, кемнәр генә чыгыш ясамый, күпме телевидениелар күп, шулар арасында филармония элеккечә үзенең тәрбияви ролен саклап килә. Бу иң кирәклесе. Чөнки дөньяга сибелгән татар халкының милли йөзен күрсәтү шушы филармониядән тора. Чөнки бүтән милләтләр безнең халыкка, Татарстанга карата карашын шушы сәнгатьне күрүдән күрә. Шуңа күрә мин 80 ел дип әйтик инде филармониянең яшәвенә һәм шушы юлда булганда күпме безне тәрбияләп үстергән иң элекке Гөлсем апалар вакытыннан, Зифа апалар вакытыннан булсын, Рәшит Вахаплар вакытыннан булсын, безне тәрбияләп үстергән шушы сәнгатьне мин үзем дәвам итәргә тырышам. Күп еллар буе шушы балалар белән эшләргә туры килә, алар белән эшлим, бөтенесе белән һәм алар белән эшләгән вакытта шушы үзебезнең милли йөзебезне күрсәтә торган сәнгатьне өйрәтергә тырышам. Минем иң изге теләкләрем шул филармонияга карата, сәнгатькә карата, алга таба да безнең илебезнең җитәкчелеге үзенең ихтирамыннан ташламасын, игътибарыннан ташламасын иде. Чөнки ни дисәң дә илнең йөзе сәнгать аша күрсәтелә. Юкка гына итмәгән Марсел Галиев татарның тарихы сүз белән түгел, моң белән язылган дип әйткән икән. Бу моңа да карый. Әлбәттә безнең җитәкчелек ул аны игътибар итеп филармониягә зур игътибар күрсәтә, киләчәктә дә шулай булсын. Һәм чын күңелдән минем үземнең фикерем, нигә моң белән яшәдем, нинди тырыш булса да, шундый фикерем әйтеп үтәсем килә. Гомерем буе мин сиңа бурычлы, и туган җир газиз җир, и Ходаем исән чакта җирдә изгәлек кылырга мөмкинлек бир. И Ходаем исән чакта җирдә изгәлек кылырга мөмкинлек бир. И Ходаем исән чакта җирдә изгәлек кылырга мөмкинлек бир. И Ходаем исән чакта җирдә изгәлек кылырга мөмкинлек бир. И Ходаем исән чакта җирдә изгәлек кылырга мөмкинлек бир. И Ходаем исән чакта җирдә изгәлек кылырга мөмкинлек бир.